Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Студиябыз кунагы Оренбургның Әсәкәй төбәгеннән килгән милләттәшебез Зәйтүнә апа Галишина. Зәйтүнә апа, хәерле көн. Хәерле көн. Исән-сау килеп җиттегезме? Аллаһка шөкер, әйбәт кенә килеп җиттек. Зәйтүнә апа, менә Әсәкәйне Оренбург өлкәсендәге караганда безнең Татарстан ягы күбрәк беләдер кебек тоела миңа. Чөнки без еш булабыз Әсәкәйдә. Бүгенге көндә күпме татар авылы бар Әсәкәй районында? Әсәкәй районында бер 10 татар авылы бар инде, уннан әз генә артыграк, кайберләре инде бетеп бара дигән сүз. Әсәкәй районын безнең Оренбур өлкәсендә бәләкәй Татарстан диләр инде, татарлар күпләп яшәгәнгә. Шуңа күрә без инде Татарстанны да яратабыз, үзебезнең халкыбызны да яратабыз. Менә үзебезнең шушы элекке шу Кенәле буенда урнашкан авылларның тарихын өйрәнергә уйладык. Хәзер менә 18нче елның азагыннан башладык, 19нчы елда ныклап керешәбез инде шул эшкә. Кенәле буенда урнашкан татар авыллары Татарстаннан чыккан Тархан Булат Манашев иң беренче килеп урнашып, шушы җирләрне үзләштергән, аннан киткән инде аның оныклары, менә Әсәкәй Акметьев дигән безнең Әсәкәйне үзләштергән инде җирләрен. Район халкы безнең 20 меңгә якын, әллә артыграк, шуларның 50дән артыгы татар процент буенча. Зәйтүнә апа, менә сез Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре. Гомерегезне шушы татар мәдәниятен үстерүгә багышлаган шәхес. Сезнең бик матур үзешчән фольклор, халык исемен йөрткән ансамблегез бар. Ул инде 30 елдан артык тарихы бар. 43 ел. Гомумән үзегезнең Алан яшьләр ансамблегез бар. Гомумән менә нык теге халкыбыз башка җирдән аерылып китмәгән кебек. Татарча сөйләшәләр, татарча аралашалар, яшьләр дә, өлкәннәр дә. Таңгыл авыл, Башкал Шәриф авылы авыл, башка авыллармы анда үзебездә яшәгән кебек, үзебезгә кергән сымак. Менә туган телен саклап калу өчен нинди эшләр башкарасыз? Татар теле кыскарту. Безнең якларда да кыскартылды инде. Ләкин менә мәдәният йортларында без тырышабыз инде. Менә без мәдәният хезмәткәрләре, менә мин үзем шәхсән шул клуб системасын җитәклим бит инде. Шуңа күрә мин мәдәният хезмәткәрләре алдында куйдым максат үзебезнең телгә тырышып хезмәт итик дип балаларыбызны тартыйк, шагыйрьләребезне белдерик балаларыбызга, бигрәк тә Тукайны, әлбәттә инде Муса Җәлилебезне, Алтын көз дигән балалар өчен үткәрәбез бит инде фестиваль, конкурс. Шунда мин максат итеп куйдым Тукай мирасын күбрәк өйрәнергә, күбрәк аның шигырьләрен, парадны өйрәттем. Бер балага 9нчы класста укыган, бик әйтеп карадылар да инде өйрәткән чакта кыен бит, нигә ул әйтәм өйрәнсен. Өйрәнде. Шунда матур итеп сөйләде. Беренче урынны бирдек. Альбина Абсалямова килгән, аның шундый сокланып китте инде. Данлыклы февраль аенда уза торган Ак хисләр фестивале. Сез аны менә ничә ел уздырасыз быел? Ничәнчесе булачак? Без Ак хисләр фестивален 5нче елдан уздырабыз. 2005 елдан быел инде менә 14нче тапкыр була инде. Алла бирсә, быел да форматын менә Алтын көзне ясаган шикелле татар егете, татар кызы дип куйдык номинацияларны. Менә безнең яшьләребез үзләренең татарлыкларын күрсәтергә тиешләр. Шулай ук Тукайны әлбәттә өйрәтергә максатыбыз куйдык. Үзебезнең шул танылган шагыйрьләребезне, бик шагыйрьләребезне һәм җырларын, татар халык җырларын, һәм шулай ук инде фольклорлар, бәйрәмнәрдән үзекләр шулай торып үткәрмәкче булабыз. Алла бирсә, без әле бу турыда язырбыз да, сөйләрбез дә, күрсәтербез дә. Казанга килеп менә безнең дөнья студиясында очрашканыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәм. Без андагы татарларның күбесен дә беләбез кебек инде. Сәлам җиткерегез. Бүген безнең очрашу урны Казан тапшыруының кунагы Әсәкәйдән килгән милләттәшебез, андагы район мәдәният йорты директоры, Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Зәйтүнә Галишина булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.